Кирен Камаллар хам турокшылар бәхаске килем. Нишек тарға мана пенсионерларға? Жылылық үшін келген бәйелеріні нишек оңларға? Күңілләрге үтіп кірген тарихлар. Мен бүтін әсерлерін бағыштым ғойлеге. Хазифа Қадырова Түбән Камалларға шираттағы китабын тәқдим етті. Түбән Камалы нішке біл болар ма? Бәйгінің финалы йоқынлаша. НТР канал үзішенлігін дәуам етті эфирді. Еңалықлар тапшыруы студияда Раушния Сибатова. Хайырлы кеш. Түбән Камаллар һәм Тұрак коммуналь хужалығы хезмәткәрләре арасында зур гауға туа. Кайбер Түбән Камаллар кулларына жылылық өчен 300-400, ә башкалар 2000 ярым тләргә кирәк дигән квитанцияләр алалар. Тұрақчылар барсына да шутлаушы җайланмаларның уатылуы сәбәпче ди. Безнең чыру төркеме проблемаға ошыклык кертергә тырышты. Шинчылар урамының 47-нче йортында яшәүчеләр квитанцияләр алу белән йорт идарәләренә ашыгалар. Берәүләргә жылылық өчен 300, ә икенчеләргә 2000 ярымнан да артык сумма килә. Шушылық сәбәп арқасында башка микрорайон яшәүчеләре дә идарәче компанияләре ишек төбендә торырга мәҗбүр. 2223 сумма ничә тиен? Тиенен белмим. Но тегай да әзрәк килде. Әйттеләр, киләсе айда әзгенә күбрәк булачак. По счетчику булгач, бер нәрсә дә әйтмиләр. Ярысы шулай санады, без бернинди касание не имеем. 3 бүлмәле квартира, за отопление килде 2400, үткән айда әзие. Короче, карплата без хазер тули без алтынен, үткен айда 2800 дезе. Там электроны, там... Вот. Нишек тарыга мана пенсионерларга? Мондай зорланулар Уахитов, Сүйімбеке, Гагарин, Тынышлық, химиклар һәм башка урам яшәүчеләреннән дә килеп йөрешә. Халық бу суммаларның кайдан килеп чыкканын белергә тели. Тамашачылар белдерүенчә, идарәче компанияләр дә аларга кинәт кенә шутлау приборлары ватылды дип җавап бирәләр. Әлеге счетчиклар өчен җаваплы Энергопрогресс компаниясе вәкиле безнең чыру төркеменә барсы да эшли дип җавап кайтара. Түбән Камалларны әлеге җавап канәгатьләндермей, һәм алар судка барырга ниятлиләр. Безгә мәгълүм булганча, якын арада әлеге сорау буенча идарәче компания вәкилләре, счетчиклар өчен җаваплы Энергопрогресс компаниясе хезмәткәрләре һәм йорт буенча өлкәннәр белән түгәрәк өстәл узачак. Шәһәр судында 50-нче балалар бакчасы мөдиренә карата булган эшне карыйлар. Тикшерү фикере буенча хатын-кыз балаларны садикка урнаштыру өчен акча алган. Гаепләнүче үз гаебен таныганга күрә эш айрым карала. Суд аны гаепле дип таба һәм 50 мең сум күләмендә штраф түләргә күндерә. Тик хатын-кыз амнистиягә эләгү сәбәпле аларны түләмәячәк. Түбән Камаллар танылған язушы прозаик Зифа Қадырова белән очраштылар. Оқушыларға мондай бүләкне Ғабдулла Туғай исемендәге Үзәк китапхана хезмәткәрләре ясый. Зифа Қадырова оқушыларға үз әсәрләре, аларның язылу тарихлары турында сөйләде. Беренче «Сағынырсың, мин булмам» китабын ул 50 яше тулғанда яза. Төп герой Сөмбелдің тарихы күпләрнең күңелләрен тетрәндерә. Оқушылар китапны қолдан қолға йөртеп оқыйлар. Китап киштәләрендә дә ул озак ятмый. Зифа Қадырова иҗатка менә шулай килеп керә. Тормыш бит әле зур. Безнең һәрберебез бер тарих. Бөтен алынган тормыштан гына. Күктән эзле түгел, барысы да безнең аяк астында яткан тарихлар. Безнең тормышта бара торган тарихлар. Мин бөтен әсәрләрен багышлыйм гаиләгә. Гаилә темасына, анда балаларга, ата-аналарга, әби, бабайларга барысына да урын бар. Шуңа күрә һәрвакыт мин гаилә темасына читкә китмим. Шәребез китапханәчеләре яшерми, Зифа Қадырова иҗаты китап укырга яратмаганнарны да китапханәләргә җәлеп итә. Түбән Камада аны яшьләр дә, олылар да укый. Соңгы тапкыр Зифа Қадырованың «Сағынырсың, мин булмам» исемле китабын укып чыктым. Бик ошады. Төп герой Сөмбел, аның мәхәббәте, аның уянычлы язмышы. Шул газаплардан соң бик сөендерә инде аның үз бәхетен табуы. Бүген мин аның үземдә булмаган «Язмыш сынау» дигән китапны алдым. Аның китаплары инде барысы да бик яхшы. Менә үземнең китапханәмдә тагын бер китабын булдырам инде аның. Мин соңгы тапкыр «Көтеп узган гомер» дигән китабын укып чыктым. Фатимар бик ошады. Аның бик кызык. Беренче мәхәббәтен көтүе, аңа хыянәт итмәве,
кеше балалары болса да, аны шит балаларыны өзенеке етіп тәрбиелі өстіруі. Бигушада. Миңа күңілмә айрыша сімбіл есімлі герой күңілмә яқын болды. Ошырашуда Зифа Кадырова 5-ші «Синсіз келген язлар» китабында тәқдим ете. Тілегенлер авторының әсерлерін сотып та ола-олалар. Мен бүгін алып келдім Рияңа 5-ші китабыны. 5 китап шықты мұна. Бүгін мен алып келдім Рияңа «Синсіз келген язлар» деген яңа китап. Бұл әлі аның шыққанына ойды жоқ, екінші атнағына. Бүгін қамалығы мен екінші тапқыр ұшырашуды. Халық шул хәтлі дәрі келе, мен ашынсы бей ұшы, ақсақалылар келе, мен ашынсы ұшы. Келешекте автор ешлерге бағышланған китап нәшір итерге тілей. Республика күлем нішке біл матурлы хам ғойле конкурсының финал үлішіне әзірлік башлана. Финалистлар орасында 68-ші болылар бақшасы мүдері Гүзел Әдиятуллина да бар. Бейгіде барлығы 12 қоттың қыз қотнаша. Алар отна сайын қозанға репетицияға ерелер. Нішке білінің финалы 26-ші ноябрьде ұзашақ. Исігізге чырым Гүзел Әдиятуллина ғойлесі конкурс қысаларында ұзышы семьялар бейгісінде абсолют жеңуші деп табыла. Түбен Камылы жиңу яулар мы? Мынсын уақыт көрсетір. Әхазір сіз аның үшін нішке біл сайтына кіріп тауыш бере оласыз. Туфа Миңнолин есіміндегі Түбен Камы Тотар Дәулет Драма Театры Туфа Миңнолинің туына 80 ел тулыға бауышланған декады ұздыра. 21 ноябрьден алып, ой азағына қадар Түбен Камылар драматургның Нәзір, Мәдинем Гүлкәйім, Син мені көресің мі, Гүргірі қызын бере хам башқа спектакльерін көре алашақлар. Спектакльер рус тіліне синхрон тәржіме білен тәймін етілген. Есігізге чырым театр Кайманов Урама 9-ші ерт бойынша орнашқан. Яңалықлар тапшыру үшінің білен тамам, есігізге чырым біздің тапшыруның қар шығарылышын ntr.tv.ru сайтынан қора бұла. Біздің редакцияның номері 40-07-70, 41-13-13. Татарстан синоптиклары фаразлауынша, ертеге 13 ноябрь күні Түбен Камыда бұлытлығуа, қор яуашық. Күндіз температуры 2, түнлі 4 градус салқын болар деп күтілі. Атмосфера басымы Түркіміш бағанасының 747 мм тәшкелете. 13 ауыштырма шадымлылыға 90%. Жел күн шығыштан секундына 3 метрға қадар.